18 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кеш, хәзер булачак темалар турында. Үзе күзгә күренмей, ләкин проблема бар. Салат күперендә яшәүчеләр начар истән зарлана. Пока безнең успокоительтергә юк монда. Дисәң халык так безгә яза, без үзебездә чыгып күрәбез анда. Экологлар һәм башка белгечләр бу проблеманы ничек хәл итәргә җыена? Булар хакында тулырак Илдар Сафиуллин. Россиянең дәүләт хезмәтләре порталыннан үз аккаунтыңны битереп буламы? Берәүләр була, икенчеләр юк ди. Фәрүзә Мәҗитова ачыклады. Тиздән җәй балаларны лагерьлар көтә. Мобилизациягә эләккән гаиләләрдәге балалар өчен өстенлек бирелә беренче чиратта, әлбәттә. Татарстанда балаларның җәйге ялын оештырырга әзерләнәләр. Быел нинди үзенчәлекле сменалар булачак? Лагерьга юллама күпме тора? Бу хакта Илгиз Шакуров. Әлбәттә, Сандугач сайрар илем иҗат конкурсы гөрләде. Конкурсны үткәрү ул бик зур эш инде. Шуның өчен менә аны балалар үзләре, аларга бик зур рәхмәт. Җиңүчеләрнең хис кичерешләре хакында Инзилә Хөсәйнова. Казан һавасында кабат күкертле водородның күләме артуы ачыкланган. Ике очракны махсус станция ял көннәрендә тагын берсен бүген иртән теркәгән. Салават күпере торак комплексында, Асинова бистәсендә, башкаланың Киров һәм авиатөзелеш районнарында яшәүчеләр сосы истән зарлана. Ис химический полигоныннан килә ди белгечләр. Бу хакта бүген Татарстанның экология министрлыгында узган киңәшмәдә хәбәр иттеләр. Монда экологлар, Роспотребнадзор белгечләре, полигон вәкилләре, ПЖКХ идарәче оешма җитәкчеләре дә җыелды. Исне бетерү өчен чара күрсәләр дә ни өчен мәсьәләне охыргача хәл итә алмыйлар. Бу хакта Илдар Сафиуллин. Тәрәзәләр ачып булмый, балалардан сизелер. Беренче Салаватта ис әзрәк. Бездә көндез бик сизелми, көндез аларда күбрәк сизелә. Гөлназ Госманова гаиләсе белән Салават күпере торак комплексында яши. Начар ис килү проблемасы беренче тапкыр узган ел кискенләште ди ул. Кич белән тәрәзәне ача алмыйбыз инде без. Чөнки менә кичә генә йокларга ятыр алдыннан, кичке сәгать 11 иде. Йокларга ятыр алдыннан, һәр вакытта тәрәзәләрне җилләтер алдыннан без наоборот тәрәзәләрне тизрәк жабырга тырыштык. Чөнки ис кичәгәннән кичәгә ул исне игә кертәсе килми. Шуңа күрә быел уже кондиционер куеп кына бүлмәнең һавасын алыштырырга дигән уйга киләбез ирем белән хәзер. Начар ис гадәттә көннәр җылткач төнгә каршы сизелә башлый. Без кич белән сизәбез тәрәзә ачкач. Икенче Салават күперендә дип әйтәләр бар, күп дип әйтәләр. Без үзебез заповедниктан күчеп, ул һаваны сразу сизәбез, то есть разбираемся. Монда кеше может быть время от времени өйрәнәде. Дөрес, безнең иҗат төркемендә төшергән вакытта ят ис сизелмәде, ләкин монда яшәүчеләр сүзләренә караганда, Салават күпере ягына җил искән вакытта бүлмәләрне җилләтин дип тәрәзәне ачмавын хәерле диләр. Шул вакытта иснең төгәл генә кайдан килүен дә белүче юк. Кыскасы, үзе күзгә күренми, ләкин проблема бар диләр. Салават күпере һәм бу тирәдәге бистәләрдә яшәүчеләрдән даими рәвештә моң зар ишетелеп тора. Январь аенда уздырылган тикшерүдән соң сосы иснең чыганагы химический полигоны булуын ачыклаганнар. Халык мөрәҗәгатьләреннән соң Салават күперенә һава составын тикшерүче автоматлаштырылган станция урнаштырдылар. ПЖКХ идарәче компаниясе исне бетерү өчен һавага махсус сыекча сиптерә башлады. Чара күрелеп торуга карамастан, ял көннәрендә Салават күперендә һавада күкертле водородның артуы ачыкланган. Безнең успокоительтергә юк монда. Дисәң халык так безгә яза, без үзебездә чыгып күрәбез анда. Бу хакта бүген экология министрлыгындагы чираттагы җыелышта җиткерделәр. Анда күзәтчелек органнары, полигон вәкилләре катнаша. Работа проводилась в постоянном режиме. Бу озак еллар дәвамында җыелган проблема. Без аны хәл итәргә тиеш. Моның өчен даими эш алып барырга кирәк. Шуңа без монда җыелабыз да. Хәзерге вакытта Чүпчар тауларын балчык белән каплый башладык. Эш планы булдырылган беренче нәтиҗәсе дә бар. Роспотребнадзор җитәкчелеге әйтүенчә, зарланучы кешеләр саны кимегән. Халыктан зарланучы кимеде, 70%-ка жалобы кимеде. Менә хәзер план буенча без эшне алып барабыз. УКПЖКХ совместно. Безнең каждый пункт безнең контрольдә. Проблеманы хәл итәбез дигәндә күп кенә хилафлыклар ачыкланган. Шуларның берсе чүплек проекты документларының дөрес булмавы, фильтрларның камил эшләмәве. Очное сооружение эксплуатациягә ибәргә тиеш, потому что фильтратура цыгырга тиеш. Очное сооружение аша рекультивация дип әйтәбез. Бүген кенә әйтеп киттек. Конституцион соглашение буенча аларны 0,70 см туфрагления булырга тиеш, да. Аны турында тоже әйтеп киттек. Анда бар слой, шуны ябылырга тиеш. Бүген кенә ул хәзер алып барына, УКПЖКХда шул как раз безгә
булышты, аларга булышты, әзәйтергә жалы буларны. Экология министры әйтүенчә, сосы ис проблемасы Казан өчен яңа әйбер түгел, чагыштыру өчен ул Самастыр полигонын китерде. Ул рекультивацияләнгәнче шул тирәдә яшәүчеләр даими зарлана иде. Хәзер бу мәсьәлә хәл ителеп килә. Химискиядә идарәче оешма рекультивацияны кайчан башлар, әлегә билгеле түгел. Илдар Сафиуллин, Роман Фенин, Яңа Гасыр каналы. Татарстанга шын яз килде. Республикада көнбатыштан килгән антициклон йогынтысында жылы һава хакимлек итә. Парк скверларда ял итүчеләрдә күзгә күренеп артты. Бүген башкалада термометр плюс 17 градусны күрсәтте. Иртәгә тагын да жылырак булады синоптиклар. Урыны белән плюс 20 градуска кадәр җитәчәк. Апрель башындагы мондый һава торышы климат нормасыннан 4-6 градуска югарырак. Чәршәмбе республика аша атмосфера фронты үтү сәбәпле төнлә һәм пәнҗешәмбе көндез яңгыр явачак. Җил көчәерергә мөмкин. Апрель артык җылы булса, май салкын килә дигән сынамыш та бар. Без моны алга таба күзәтербез, әлегә иртә килгән яз белән хәзерланыйк. Яз җылы килү сәбәпле быел урман паркларда толпаннар иртәрәк уянганы. Бүген энтомологлары бөҗәкләрне өйрәнүче белгечләр Казанның Аккош күле паркында тикшерү дә уздырды. Урман битләренең күплеген, аларда инфекция булу-булмауны ачыклыйлар. Бүгенге республика хастаханәләренә инде 28 кеше мөрәҗәгать иткән, шуларның икесе Ярчалыда. Шуңа күрә шәһәрдә җәмәгать урыннарын иртәрәк эшкәртә башларга җыенар. Баш санитар табиб Илгизәр Бариев сүзләренчә, быел 345 гектар территорияны эшкәртергә планлаштыралар. Шәһәр мэры Ноил Магдиев халыкка аңлату чаралары уздырып, аларны алдан кисәтеп куярга да кушты. Пожалуйста, через средства коммуникации об этом. Масса күләм мәгълүмат чаралары аша халыкка хәбәр итәргә кирәк. Беренче билгеләре нинди? Толпан кадалган очракта ни эшләргә кирәклеген алдан белеп торсыннар. Бу эшне хәзердән үк башласагыз иде. Бүген Владимир Путин махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм итү өчен дәүләт фондын булдыру турындагы указны имзалады. Ул ватанны саклаучылар дип аталачак. Хәрби операция ветераннарына һәм анда һәлак булганнарның якыннарына ярдәм итү өчен фонд булдыру турында ил президенты федераль җыенга юлламасында сөйләгән иде. Әлегә оешма медицина һәм социаль тернәкләндерү, дарулар белән тәэмин итү һәм башка мәсьәләләр буенча ярдәмне күз уңында тотачак. Узан ахырында Барона министрлыгы армиягә электрон форматта чакыра башлаячагын хәбәр иткән иде. Бу хәбәрдән соң халык социаль челтәрләрдә бик күп фикер алышты. Шулай ук дәүләт хезмәтләре порталында үз кабинетын ябу мөмкинлеге бетерелүе дә ачыкланды. Бу ике вакыйга бер-берсе белән бәйлеме. Шимбә көнне Дәүләт Думасы депутатлары һәм федераль түрәләр социаль челтәрләрдә бер-берсен уздырып бу хакта фикерләште. Хәрби хезмәткә электрон форматта чакырачаклармы? Бер теркәлгәч шәхси аккаунт гомерлеккә калачакмы? Мәҗитова сорауларны белгечләргә бирде. Сотрудникам военных комиссариатов поставлена задача в ходе подготовки к весенней призывной кампании, которая начинается с 1 апреля, оповещение граждан осуществлять в электронном виде. Россия Кораллы көчләре Генштабы идарәсе җитәкчесе Владимир Землянский шушы чыгышында армиягә чакырылучыларга повестканы электрон форматта җибәрү турында белдергән иде. Шуннан соң күп тә үтмәде, Россиянең дәүләт хезмәтләре порталы эшчәнлегенә үзгәреш кертелде. Хәзер компьютер клавиатурасындагы төймәгә басып кына аккаунтны бетереп булмый. Андый функция юкка чыккан икән. Бу ике вакыйганың бер-берсе белән ничек бәйле булуын узган елларда социаль челтәрләрдә федераль депутатлар һәм түрәләр аңлатырга тырышып карады. Армиягә чакыру кәгазен дәүләт хезмәтләре порталы аша җибәрү армиядан качып калучыларның санын киметү максатыннан эшләнә. Повестка килгән икән, димәк аны үтәргә кирәк. Электрон форматта алу ул кулга тапшыру белән бер. Безнең законнарда дәүләт хезмәтләре аша повестка дигән әйбер гомумән юк. Канунга үзгәреш кертсәк, без ул турыда сөйли алачакбыз. Хәзер андый әйбер юк. Дәүләт Думасының оборона буенча комитеты депутатларының фикерләре бер-берсенә каршы килә булып чыкты. Законда повестка кулга тапшырылырга тиешле депутатлар. Күрәсең, депутат Шведкин моны армиядан качучыларны киметү өчен кирәк дип уйлыйдыр. Ләкин законда электрон форматта повестка җибәрү дигән әйбер юк. Чакыру кәгазен тапшыру элеккечә кала. Цифра юнәлешендә эшләүче федераль түрәләр дәүләт хезмәтләре порталындагы аккаунтлар һәр гражданинның үз иркендә диде. Беренчедән, канун дәүләт хезмәтләре порталында үз аккаунтыгны булдырырга мәҗбүр итми. Икенчедән, һәр кеше ул аккаунтны ничек теркәсә, шулай ук бетерергә дә хокуклы. Бер нәрсә дә көтмибез, мобилизациягә әзерләнмибез, җиңел сулыйбыз. Айруча борчылучылар өчен порталда дәүләт оешмаларыннан килгән хатлар кабул ителми дигән төймә бар.
Россияның цифра министрлыгы дәүләт хезмәтләре порталындагы шәхси кабинетны бетерү төймәсе югалуны хакерларның мәгълүматны үзләштерергә тырышу белән аңлата һәм аккаунтны бетерүчеләр армиядән качып йөрүче булып саналмый дип өсти. Бетерәсе килгән кеше шәхси кабинетын МФЦга барып гариза биреп бетертә ала. Татарстандагы бүлектә әйтүләренчә, бу элек тә мөмкин иде. МФЦда бу процедураны эшләргә мөмкин. Ул безнең өчен яңа процедура түгел, без аны инде күп ел бу хезмәтне башкарабыз. Безгә электе киләләр, мин бу атналарда кеше күбәйгәнен күзәтмим. Бу көннәрдә аккаунтны бетерергә дип килүчеләр саны артмаган. Ә менә Татарстанның дәүләт хезмәтләре порталында теркәлүчеләргә МФЦга барып йөрүсе дә юк. Шәхси кабинетларны әлеге вакытта безнең госуслуги порталында Татарстанның ике төрле юл белән удалять булады. Ул да булса беренчесе хат язып официаль рәвештә Минцифра Республика Татарстан. Ә инде икенче юл ул да булса һәр гражданин үзенең шәхси кабинетына кереп порталда шулай ук удаление дип аталган сәхифәгә кереп үзенең информациясын удалять итә ала. Бу яңалыкның кайсысы ничек эшли? Әлегә төгәл җавап юк. Электрон повестканың гамәлгә керү-кермәү турындагы соңгы мәгълүматны оборона министрлыгыннан гына көтәргә кала. Фәйрүзә Мәҗитова, Данил Филатов, Ләйсән Сәитова, Яңа Гасыр каналы. Махсус хәрби операциядә катнашучы якташларыбыз Татарстандагы туганнары белән аралаша алды. Моның өчен Үзәк хәрби округ видео элемтә оештырды. Егетләрнең туганнарын республиканың хәрби комиссариатында җыйдылар. Шулай итеп, видео элемтәнең бер ягында СВОдагы хәрбиләр, икенче якта хатыннары, әти-әниләре, балалары иде. Алар бер-берсенең хәлләрен белеште, экран аша булса да якыннарын күрә алдылар, кемдер сагынудан елады да. Егетләр Татарстаннан җибәрелә торган ярдәм өчен рәхмәт әйтте. Оештыручылар мондый теләктәш хәрбиләргә рухи көч өстиде. Я очень соскучился. Мам, привет. Привет, Люсапа. Привет. Буля. Всем большой привет. Дорогой мой сын, я горжусь, что ты у меня такой есть. Оставайся всегда таким же веселым, жизнерадостным. Я, как тебе сказать, я вам всем благодарна. Тебе, твоим друзьям, которые вместе рядом с тобой находятся. Бүген Зәйдән кайгылы хәбәр килеп иреште. Монда кече сержант Алексей Агашкинны соңгы юлга озаттылар. Ул махсус хәрби операциядә һәлак булган. Зәй егете узган елның сентябреннән Алга батальонында хезмәт иткән. Хәрби бурычын үтәгәндә Алексей Агашкин каты яралана, соңрак һәлак була. Россия президенты указы буенча ул батырлык өчен орденына лаек дип табыла. Бүләген бүген әти-әнисенә тапшырдылар. Хәбәрләр белән тапшырубызны дәвам итәбез. Казанда 2024 елда тагын бер зур һәм дәрәҗәле халыкара чара БРИКС саммиты узачак. Шул хактагы карарны бүген Владимир Путин имзалаган. БРИКС ул 5 дәүләт кергән оешма: Россия, Бразилия, Һиндстан, Кытай һәм Көньяк Африка Республикасы. Дөнья икътисадындагы иң әһәмиятле ресурслар шушы илләрдә тупланган. Аларда халык саны да күп. Әлегә дәүләт башлыклары соңгы тапкыр былтыр Кытай Халык Республикасында очрашкан иде. Киләсе елга җитәкчеләрне Татарстан кабул итәчәк. Владимир Путин чарага әзерлек буенча оештыру комитеты булдырырга кушты. Аны президент ярдәмчесе Юрий Ушаков җитәкләячәк. Соңгы 4-нче чирек башланды. Тагын 2 айдан укучылар җәйге каникулларга китәчәк. Татарстанда балаларның җәйге ялын оештыру эшенә керештеләр. Быел республика лагерьларында 180 меңнән артык бала ял итәр дип планлаштырыла. 5 меңнән артыгы диңгез буена юл тотачак. Узган ел гамәлдә булган кэшбэк программасы эшләмәячәк, әмма юлламаларга бәя артмады дип белгечләр. Республика буенча 18 көнлек сменага юллама уртача 20 мең сум торган. Быел ял итү программасының нинди үзенчәлекләре булачак соң, бу хакта Илгиз Шакуров. Бик күп вариантлар, кайсы лагерьгә сайларга үзем дә белмим. Алсу Ярмөхәмәтова 2 бала әнисе. Тиздән җәй, димәк, балаларның ялын оештырырга кирәк. Шуны алдан уйлап, юлламалар белән танышып утыруы. Улым амалаем минем 2 тапкыр елга лагерьгә барды. Кичкенә кызым әле башлана гына. Беренче тапкыр да, әйе. Бик көтә ул аны. Бик кирәк ул балаларга. Яңа дуслар табалар, аралашалар. Бу җәйдә Казанда балаларны 12 лагерьда кабул итәчәкләр. 85 смена оештырыла. Аларда 15 меңнән артык бала ял итәчәк. Юлламалар бу пәнҗе шәмбедә сатыла башлый. Аны онлайн гына алып була. Моның өчен 6 апрель көнне көндезге сәгать 1дә ял үзәгенең сайтына керергә кирәк. Күмелгәрәм шул алып кала.
Путевкалар бик тиз сатыла, шуңа күрә менә 13 сәгатьне көтеп утырырга кирәк нәкъ компьютерлар каршында. Авыр тормыш хәлендә калган гаиләләргә юлламалар бушка биреләчәк. Әтиләре махсус хәрби операциядә булган балалар шулай ук өстенлеккә ия. Моның өчен ял үзәгенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Прошу самым внимательным образом отнестись к семьям мобилизованных. Өлешчә мобилизация буенча чакырылганнарның гаиләләренә аерым игътибар бирергә кирәк. Булган барлык сораулар да хәл ителергә тиеш. 2023 ел Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы дип игълан ителде. Һәм шушы юнәлеш лагерьлардагы белем бирү программасында да чагылыш табачак. Балалар төрле халыкларның телләрендә сөйләшәчәк, уен коралларында уйнаячак һәм хәтта күн эшләнмәләре дә ясарга өйрәнәчәк. Мисал өчен Яшел Үзәндә узган ел төзекләндерүдән соң ачылган Мирас лагерын гына алыйк. Монда этно-мәдәни юнәлештә балалар өчен махсус проектлар эшләячәк. Милли биюләр, музыка уен коралларында уйнау, башка халыкларның мәдәнияте белән танышу. Балаларның ялын уңайлы һәм куркынычсыз итүдә төп максат итеп куела. Хәзер Татарстанда барлыгы 15 лагерда ремонт эшләре бара. Более 180 тысяч детей по республике мы планируем оздоровить. Быел республика лагерьларында 180 меңнән артык бала ял итәчәк. Шулай ук аларны Кара диңгез буйларына да җибәрәчәкбез. 5 меңнән артык бала Краснодар крае Кырымда булып кайтачак. Быел кэшбэк программасы гамәлдә түгел, әмма юллама бәяләре узган елгыдан артык аерылмый диләр. Казанның муниципаль лагерьларына юллама 9 меңнән 13 мең сумга кадәр җитә. Башка оешмаларның лагерьларында ял итү кыйммәтрәк, республика буенча караганда юлламаларның уртача бәясе 20 мең сум. Илгиз Шакуров, Вадим Ларионов, Ноэль Абдуллин, Яңа гасыр каналы. Татарстанлылар өчен май бәйрәмнәрендә ял итү уртача алганда 30%-ка кыйммәтләнгән. Күбесе республикадан читтә ял итәргә тели, тик сайлау мөмкинлеге хәзер кимегән. Нәрсәгә өстенлек бирәләр соң? Бу хакта Реальное время интернет газетасындагы язмадан укыгыз. Беренче майдан пенсия һәм социаль акчаларны иге бары тик Россия почтасы гына китерәчәк. Башка оешмаларга бу хезмәтне башкару тыела. Шушы вакыттан почта элемтәсе турындагы федераль законга үзгәреш кертелә. Россия почтасы акчаны китерү өчен бердәм көн билгеләргә җыена. Әгәр ул көнне кеше өйдә булмаса, башка көнне китерәчәкләр. Почтальоннар пенсия белән бер рәттән азык-төлек һәм башка кирәк-яраклар да алып килә алар. Тиздән Казанда безнең ишегалды программасы буенча эшләрдә башланып китәчәк. Башлады быел 482 ишегалдын төзекләндергән ниятләр. Моның өчен 2 миллиард 800 миллион сум акча бүленгән. 2023 елда ремонтланасы ишегаллары йортларында 100 меңнән артык кеше яши. Проектлар быел да халык белән килештереп эшләнә. Подрядчы оешмаларның вәкилләре алар белән берничә тапкыр очрашып сөйләшкән инде. Җыелышларда катнаша алмаган кешеләр үз фикерләрен локал дип аталган мобиль шунта аша белдергә мөмкин. Шулай ук сораулар һәм тәкъдимнәр белән экранда күрсәтелгән телефон номеры буенча шалтыратырга, сайт аша мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Работа планируется начать уже на этой неделе. Эшләр бу атнада башланып китә. Һәр ишек алдында махсус белешмәләр эленәчәк. Онда нинди эшләр башкарылачагы языла. Главтаддортранс, Главинвестстрой һәм башка җаваплы оешмалар барсында контрольдә тотачак. Быел программага кертелгән иң зур объект Совет, Правда һәм Хализы форамнарындагы ишегаллар булачак. Андагы йортларда 700-дан артык кеше яши. Төзекләндереләчәк. Иң кечкенә ишегалда Сара Садыкова урамындагы 41-нче йортныкы. Монда 37 кеше тора. Исегезгә төшерәбез, безнең ишегалды программасы 2020 елда Рөстәм Миннеханов тәкъдиме белән башланып китте. Ул 5 елга исәпләнгән. 3 ел эчендә Казанда гына 1300-дан артык йортның ишегалды яңартылган. Татарстанда тирә-юньне чүп-чардан чистарту 2 айлыгы башланды. Бүген барлык район һәм шәһәрләрнең җитәкчеләре иртәнге җыелышларда әлеге мәсьәләгә аерым игътибар бирде. Әлбәттә, узган эшлекле дүшәмбедә авыл җирлекләрен бу юнәлештә активрак эшләргә өндәделәр. Башкарма комитет җитәкчесе Айдар Каюмов сүзләренә караганда, көннәр тиз җылыту сәбәпле тирә-якны быел иртәрәк җыештырачаклар. То, что называется двухмесячником, это чисто условное название. Санитар чистарту 2 айлыгы дип әйтелә генә, районда җыештыру эшләре өчен аның кадәр вакыт китмәскә дә мөмкин. Иртәрәк тәмамлаган саен яхшырак. Бу мәсьәләгә игътибарны авыл җирлеге башлыклары да көчәйтергә тиеш, чөнки авылларның чисталыгы нәкъ менә алар карамагында. Татарстанда язгы кыр эшләренә әзерлек бара, хуҗалыклар ни дәрәҗәдә әзер. Моны бүгеннән махсус комиссия тикшерәчәк. Республикада конкурс башлана, анда барлык агросәнәгать оешмаларда катнашачак. Белгечләр техниканың чәчүгә әзерлеге, куркынычсызлык таләпләренең ничек үтәлүе һәм төзекләндерү эшләренең сыйфатына бәя бирәчәк. Конкурс 7 апрельгә кадәр дәвам итә. Ай уртасында барлык күрсәткечләр буенча иң күп балл җыйган 3 предприятие җиңүче дип табылачак.
Әлбәттә, Сандугач Сайрар илем дип аталган балалар һәм яшь үсмерләр иҗат фестивале тәмамланды. Ул инде 26 ел дәвамында Татнефть җәмгыяте ярдәме белән оештырылып килә. Шушы вакыт аралыгында әлеге конкурс Татарстандагы иң зур мәдәни чараларның берсенә әверелде. Номинацияләре төрле балалар һәм яшьләр җыр, бию, нәфис сүздә осталыкларын күрсәттеләр. Ел саен бирегә республиканың төрле районнарыннан 2000 ярымнан артык катнашучы җыела. Бәйрәм концертын карарга килүчеләрне күңелле чыгышлары белән Әлмәт Урам театры артистлары каршы ала. Бу коллектив Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән оештырылган проектларның берсе. Егет-кызлар очып-очып бии, моңлы җырлар суза, уен коралларында уйнау осталыгы белән шаккаттыра. Сандугач Сайрар илем фестивале инде 26-нчы ел рәттән Татарстанның иң талантлы егет-кызларын сәхнәгә чыгарырга ярдәм итә. Шушы вакыт эчендә монда 50 меңнән артык йолдызчык чыгыш ясаган. Балаларның җырларны башкару осталыгы, милли костюмнар төрлелеге, бай эчтәлекле репертуар сайлаулары фестиваль уңышы шуның белән аңлатыла, ди жюри әгъзалары. Урусу бистәсеннән килгән Сударушка ансамбле беренче тапкыр гран-прига лаек булды. Кызларның яңгыравык тавышы, җанлы биюләре жюрины таң калдырган. Мы были вообще в шоке. Җиңүебезгә әле һаман да ышанып бетә алмыйбыз. Сәхнәгә чыкканчы нык дулкынландык, озак әзерләндек. Бик шатбыз. Лениногорск шәһәреннән Данил Султанов 7 яшеннән бирле җыр түгәрәгенә йөри. Киләчәктә тормышын иҗат белән бәйләп консерваториягә укырга керергә хыяллана. Очень счастлив. Җиңүемә сөенеп, горурлы хисләрен кичерәм. Укытучым тырышлыгы белән бергә ирешкән уңышыбыз дип саныйм. Талантлы яшьләрне барлаудан кала Татнефть хәйрия фондының спорт, сәламәтлек саклау юнәлешләрендәге проектлары да гамәлдә. Тарихи истәлекләрне барлау, ветераннар белән очрашу, мохтаҗларга ярдәм итү белән дә шөгыльләнәләр. Районнарда чишмә, күлләрне яңарталар. Әлеге фестиваль исә Татнефтьнең рухият яңарыш фонды ярдәме белән оештырыла. Төп максат кара алтын чыгарылучы төбәктә яшәүче балаларны мәдәният һәм сәнгатькә якынайту. Берничә бала аларның әтиләре или әниләре ни моның хәтлегенә булганда ни 26 ел элек шушы фестивальдә катнашканнар иде. Хәзер аларның балалары катнаша. Шунысы да кызык дана. Конкурсны үткәрү ул бик зур эш инде. Шуның өчен менә аны балалар үзләре, аларга бик зур рәхмәт. ТНВда күрсәтелүче Алмаш сериалы да Татнефть ярдәме белән төшерелгән иде. Безнең каналда ул иң зур рейтинг яулады. Татнефть акционерлык җәмгыяте бик зур эшли. Чөнки менә ул балаларны шулай итеп дәртләндереп, үстереп, һәм инде менә үзегез күрдегез, сәхнәдә аларга стипендиялар биреп, аларны культурага тартып, менә шундый яңа поколение безнең яңа иҗат кешеләрен әзерлиләр. Бу бик зур эш һәм бик зур казаныш. Сандугач Сайрар илем конкурсының географиясе дә киңәя, катнашучылар саны да арта. Быел анда 2000 ярым бала чыгыш ясаган. Бу исә мондый проектларның сәләтле яшьләрне танытуда роли зур булуын тагын бер кат исбатлый. Инзилә Хөсәйнова, Алсу Әхмәтҗанова, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Хәзер бездән соң эфирда новости Татарстаны тапшыру булачак. Аннары 8-нче яртыда хоккей башлана. Бүген Акбарс Омскиның Авангарды белән икенче уенны үткәрергә тора. Яңа гасыр каналы гадәттәгечә турдан-туры трансляция алып барачак. Хәзер һава торышы турында мәгълүмат, аның белән сезне иркә таныштырыр. Акбарска уңышлар. Сәламәт булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Данил Мастер компаниясында язгы бүләкләр дәвам итә. Үзегез теләгән корпус җиһазына 20% ташлама белән заказ бирә аласыз. Ашыгыз, акция бар тик апрель азагына кадәр. Белешмәләр өчен телефон 2-167-166. Җөмһүриятебездә язгыча матур һава торышы урнашты. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта Бөгелмә Баулы, Азнакай, Әлмәттә аяз көн 15 градус җылы. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама, Ярчалы, Алабугада матур көн көтелә, температура 16 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида кояш сөендерәчәк 15 градуска кадәр җылы. Төньяк-көнбатышта Арча, Кукмара, Балтачта аяз көн явым-төшемнәр көтелми, температура 16 градус. Көньяк-көнбатышта Болгарбай, Чүпрәлдә аяз көн 15 градус җылы. Чистая Нурлатмамадышта аязучан болытлы һава 16 градуска кадәр җылыта. Төнлә республикабызда 0 градус тирәсе.
Merkezimiz Qozonda oyaz uçan bulutlu hava yağın düşümler kütülmey. Temperaturu gündüz 15-17 gradus жылы, jil gün batıştan ortaşa tezlikte. Atmosfera basımı türkümüş bağanasının 756 mm teşkil ete. Havanın şağıştırma şadımlılığı 60%. Jirinin magnit qıratınış. Hava turuşturun dəyliğəmine şular idi yazlarınız matur etsin.